Hayırlı irte barşağızga, tыныç günler hammagizga da yazsın degan tilak bilan topshiriqni boshlaymiz. Bugun 14 mart panshanba kun studiyada men G'aliya Gimaddinova. Bizning pochtamizda bugun 4 qutlov xati bor. Birinchisidan oldin biz eski qo'lqop bistasidan oldik. Yangi Zimnitsa ovulida tug'ib o'sgan. Bugungi kunda eski qo'lqopda g'imir etishi Rashida Arafatovna Madiyarova o'zining motor yubileyin 55 yoshligini qarshi oladi. Shu sababli yaqinlari Farida Harisovna Sirajiddinova, Ulyanovsk shahridan bolalari Yuliya ham Ozod uni ixlosdan bizning topshiriq orqali qutlarga bo'ldilar. Shulayq oldagi tilaklarga Balakova shahridan tug'anlari Qo'shayevlar oilasi, Najiya Harisovna, Farid Irshatovich, qizlari Rita, kuyovlari Pavel, oniqlari Sabina ham Vasilisada bek tilab qo'shilalar. Rashida biz Yangi Zimnitsa ovulida g'aylada ikkinchi bola bo'lib dunyoga keladi. 1985-yilni o'zining yoshlik tong'ida bizning inimiz Irshad Rasimovichni uchratdi. Bir ko'ridanoq g'imirlik muhabbat ular orasida tug'adi. Bugun esa 30 yildan ortiq ular birga bek motor g'imir etalar. Yaratgan bolalarin Ruslanni bek tartibli etib tarbiyalab o'stirib, ona bilim olirga mumkinlik berdilar. Ham hozir endi eylandirib, g'oylalida etdilar. Kelinlari Diana bilan Ruslan ularga yaratgan oniqlarin Linichka bilan Bulatni bo'lak etdilar. Jonlari bilan sevib yashilar olar bu aziz bolalarni. Әлеге гаиләне кулаткыда белмәгән кешеләр бик аздыр. Алар абруй, дәрәҗә һәм ихтирам казанган кешеләр. Бүгенге матур юбилее уңаеннан мин Мадияровлар гаиләсенә олы рәхмәтләремне белдерәсем килә. Алар белән без кайгыларны да, шатлыкларны да уртак бүлеп бергә гомер итәбез. Рәшидәбез безнең гаиләгә килгәч, миңа килен шикелле түгел, ә сеңел сыман булды. Мин бик рәхмәтле Иршадка үз вакытында хатын итеп Рәшидәне сайлаганы өчен. Уңган куллы туганыбыз күп еллар сәүдәчелек тармагында хезмәт итте. Бүгенгесе көндә дә алар Әлфия Рязапова кибетендә бик тәмле ипи пешерәләр. Кулларыннан гөлләр коела торган якыны Рәшидә. Менә инде синең 55 яшьлек юбилеең җитте. Картаям дип уйлый күрмә. Менә сиңа юбилееңа дип махсус дәүләт тәбүләк ясады бит. Әле ярты ел тагын яшь килеш, пенсионерка исемен йөртмәскә мөмкинлегең бар. Рәхмәт сиңа бар кылган игелегең өчен. Алга табада шулай аралашып, туганлык җипләрен өзмичә матур гомер итик. 55-не кемдер күп ди, берәүләр бик аз диләр. 55-нең кадерләрен тик җүләрләр белмиләр. 55-тә Рәшидәбез, яңа тормыш башлана. Бар кайгылар артта калып, сагышлар да ташлана. Сиңа телим бәхет татып, матур гомер итәргә. 60-ка да, 90-га да Алла бирсә җитәргә. Иршад белән икәү бергә тигез гомер итегез. Оныкларның бәхетеннән тормыш ямен сизегез. Тормышыгыз гөрләп тора, күз димәсен бер генә. Кытлы булсын юбилеең, хөрмәтле без белгенә. Шул форсаттан файдаланып, хатның дәвамы буларак тагын бер туганнарын кытлап китергә булган Фәридә Харисовна балалары белән. Бүген үзенең туган көнен туганыбыз, якыныбыз Богданов Рөстәм Мунирович та каршы ала. Якыныбыз безнең. Кабул итче туган көннәрендә теләкләрнең олы бәйрәмен. Елда килә матур язлар белән синең гүзәл, күркәм бәйрәмең. Синең исәнлегең кырыш булсын. Урабызсын кайгы хәсрәтләр, тигез, тыныч, сабыр булып кына типсен алда сезнең йөрәкләр. Рөстәм, дөньяда нинди изге теләк бар, барысында сиңа юллыйбыз. Бәхетле бул, исән имин яшә. Хөрмәтле Рәшидә Рафатовна, матур юбилеегыз котлы булсын. Әнвәр Нургалиев башкаруындагы якыннарга дип исемләнгән җыр безнең тапшыруда сезнең өчен яңгырый. Бәхетле булыгыз. Якыннарга сезгә
yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə gilərlərdirəsin Siyən yarın balaların Kirek sina dostlar tuğanların Her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə gilərlərdirəsin Birge günler yemeli bir tabında aşlar bigrek temeli her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə gilərlərdirəsin durmuşlarının ayaz kügen bəxtlərgə gilərlərdirəsin bəxtlərgə gilərlərdirəsin Алдагы кытлау хатыбыз Иске Пулавка районы Иске Атлаш авылына Рафикова Иркә Ахметшевнага юллана. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Аны гүзәл гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Ринат Нязирович, уллары Рамиль, Илдар, ике килене Гөлназ һәм 5 оныгы Исмаил, Амина, Ибрагим, Аниса һәм Искәндәр ихластан котлыйлар. Әгәр һәр кешенең максаты матур гомер итеп, бу дөньяда эз калдыру булса, безнең якыныбыз әлеге максатка ирешә алды. Аның гаиләсе тулы, түгәрәк, тормыш иптәше өчен ул тугрылыклы хатын. Без балалары өчен кайгыртып, төннәрен йокысыз үткәрә торган газиз әни. Оныклары өчен җанын үзеп бирергә дә әзер булган яраткан әбекәй. Якыныбыз, менә синең туган көнең җитте. Рөхсәт ит, котлап, иң җылы һәм иң кирәкле теләкләрне сиңа җиткерергә. Беренчедән, рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Безнең яктан, бәлки, ачы сүзләр дә әйтелгәндер вакытында, каты күз карашы белән дә каралгандыр.
Хәзер генә синең кадерләрне аңлап, гомерләреңне озайтырга теләгебез бар. Мәңге яшә безнең арада. Хатыным минем, алтыным, әлдә ярый син бар җаным. Синең белән алсуланып, ата җирдә һәрбер таңым. 2 улым бүләк иттең, 5 оныгым, сөенәм. Сиңа бик аз рәхмәтләрне әйтүемә көенәм. Әгәр килсә хәлләремнән, кайтырга яшьлегенә, кабат сине сайлар идем, хатын итеп үзенә. Яраткан әниебез, әбекәебез, әни бит ул өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит әни безгә бик кирәк. Әни диеп дәшү шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммәбездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган барлык теләкләрне булса иде әни бәхилләтеп. Кадерле Ирке Әхметшевна, тормыш иптәшегез, бала оныкларыгыз теләкләренә без дә рәхәтләнеп кушылабыз һәм махсус сезгә дип җыр юллыйбыз. Ашыгыплар кошы алырга дин, әни чыккан капка төбенә. Җиңел шәләп ак яулыгын бәйләп, шәлен салып менә иңенә. Кайткан чакта безне каршы алыр, киткәндә кул булгып узатыр. Безне тыңлар, киңәшләрен бирер, акыл сүзен әйтеп юатыр. Синең дога теләкләрең саклап, йөртәләр олы юлларда. Дизбе тартып торган кебек гөлсин, күз алдымда минем уйларда. Кайткан чакта безне каршы алыр, киткәндә кул булгып узатыр. Безне тыңлар, киңәшләрен бирер, акыл сүзен әйтеп юатыр. Әни, сабыр канатым син, күңелемнең моңлы бер кылы. Синең сүздән, синең теләкләрдән башлана бик тормышның юлы. Кайткан чакта безне каршы алыр, киткән
Чираттагы кытлау хатын укып китәбез. Әлеге җылы кытлау сүзләре белән сугарылган хатны Иске Кулатка районы Кирюшкино авылына юллыйбыз. Бүген күркәм райондашыбыз Альбикова Рәйсә Абдулловна үзенең матур туган көнен билгеләп үтә. Аны бу гүзәл бәйрәме белән тормыш иптәше Әбдрәшит Абдуллович, Иске Кулаткадан улы Рафик тормыш иптәше Диана, Мәскәү шәһәреннән кызы Эльмира тормыш иптәше Максим, Иске Кулатка бистәсеннән кодагылары Абдуллиннар гаиләсе Лилия Шәүкәтовна һәм Рафаэль Рафикович котлыйлар. Безнең якын кешебез сабырлык, тыйнаклык, тәртип һәм итәгатьлек үрнәге. Бар гомерен балаларга багышлап, ул башлангыч сыйныф укытучысы булып хезмәт итә. Аны авылыбызда да, районыбызда да хөрмәт итәләр. Сөекле тормыш иптәшем, мин гомер буе Аллаһыма рәхмәт әйтеп яшим. Үз тормышымда сине очратуыма. Син балаларыма наз бүләк итә ала торган әни булып, аларга үрнәк күрсәтеп матур яшисең. Яраткан әнкәебез, безгә биргән бар җылык, мәхәббәтең өчен олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Киләчәктә дә әтиебез белән бергә тигез гомер итеп, безне сөендереп, каршы алып, озатып, матур итеп яшәгез. Әниләрнең кадерләрен киткәч кенә беләбез. Сирәк кенә кунакка без хәзер кайтып киләбез. Сагынабыз сезне көчле, кочагыңа сыенып. Котлыйбыз туган көнеңдә бар теләккә кушылып. Синдәй әниләр сирәк ул, очрый бу дөньяларда. Әниләр белән җылы ул, без кырган уяларда. Кадерле кодагыебыз, без әле синең белән узак түгел генә туганлаштык. Тик шулай да, сез үзегезнең ачык күңелле булуыгыз белән безне җәлеп иттегез. Кайчан гына килмиек, сезнең йөзегез ачыкшап, табыныгыз кырган. Рәхмәт сезгә көр күңелле булуыгызга. Кодагыйның туган көне җыелыштык бәйрәмгә, бары теләкләрне терәбез зур бер матур бәйрәмгә. Саулыгың синең какшамый артканнан арта барсын. Барлык күңелсезлекләрең мәңгегә артта калсын. Хөрмәтле Рәйсә Абдулловна, тормыш иптәшегез, балаларыгыз һәм кода-кодагыйларыгызның теләкләренә без рәхәтләнеп кушылабыз һәм Гүзәл Уразова башкаруында сезгә матур җыр яңгыратабыз. Жыйылса, дөнья түгәрәкләнә, теләкләренең иң изгесен бүген сезгә телисе килә. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын, иләрегез һәр чак
Котлау хатын без Балакова шәһәреннән алдык. Сулеймановлар гаиләсе, Рафик Абдрахманович, тормыш иптәше Динә Миясәровна, уллары Илдар, хатыны Юлия, Радик, Милана, Марс, тормыш иптәше Диана һәм Эмиль кайнар котлау сүзләрен һәм җылы сәламнәрен Иске Кулатка районының Усть-Кулатка авылында гомер итүче Иксанов Рәшид Шакировичка юлдылар. Ул бүген үзенең матур 55 яшьлек туган көнен каршылый. Рәшидне безнең белән язмыш төрле яктан бәйләгән. Ул безгә туган да, дус да, авылдаш да һәм сыйныфташ да өстәвенә. Без Рәшидне бик күп еллар беләбез. Һәм шул еллар эчендә ул үзен гел уңай яктан гына күрсәтте. Гаиләсендә ул абруйлы әти, яраткан тормыш иптәше. Дус туганнарына ул һәрчак ярдәмгә килә торган олы хәрефтән кеше. Рәшид, рөхсәт ит бүгенге матур юбилеең белән сине ихластан котларга. Алга табада шулай безне сыкландырып, шатландырып, матур гомер ит. 55 ул ир-ат өчен яшьлекнең көзе генә. 55тә ир-атларга кирәк көч шиктесе генә. Менә җиттең юбилейга 2 бишле куялар. Алга табада 5легә тик яшәргә кушалар. Булдырырсың, шикләнмибез. Син бик тырыш, бик уңган. Без якыннар бәхетенә матур язда син туган. Саулыгыңны телибез без, тула барсын кәсәсе. Шын ирләрнең 55тә тулы була кесәсе. Котлап туган көнең белән бәхетләрне телибез. Синдәй тагы бармы икән, гүзәл кеше, белмибез. Хөрмәтле Рәшид Шакирович, без ихластан Балакова шәһәреннән Сулеймановлар юллаган бар теләкләргә дә кушылабыз. Һәм сезгә дип матур җыр юллыйбыз. Тормыш куйган сынауларны заманага сылытыйбыз. Дөнья куып тик үзебез ялгыш адым ясыйбыз. Эх, замана, замана, заманага карама, кадерин белип дөньяның матур яшәргә тырыш, шул чагында ямьле улы тормыш. Эх, замана, замана, заманага карама, кадерин белип дөньяның матур яшәргә тырыш, шул чагында ямьле улы тормыш. Замананы гаепләми яшик яратып кына, дуслар белән сагышларны бергә таратып кына. Эх, замана, замана, заманага карама, кадерин белип дөньяның матур яшәргә тырыш, шул чагында ямьле улы тормыш. Гомерләр матур уза ул без бит бергә булганда. Кыен чакта хәл белешеп дуслар янда торганда. Эх, замана, замана, заманага карама, бу котлаулы дөньяда авырлыкларны җиңеп, яшәсен һәрчак уйнап көлеп. Эх, замана, замана, заманага карама, кадерин белип дөньяның матур яшәргә тырыш, шул чагында ямьле улы тормыш. Эх, замана, замана, заманага карама, бу котлаулы дөньяда авырлыкларны җиңеп, яшәсен һәрчак уйнап көлеп. Бу котлаулы дөньяда авырлыкларны җиңеп, яшәсен һәрчак уйнап көлеп. Яшәсен һәрчак уйнап көлеп.
Тапшыруыбыз азагына җитте. Гадәттәгечә саубуллашып, сездән хатлар көтеп калуыбызны белдерәм. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.